Это вот академическое издание, да? А сейчас мы там пролистаем. Мен бик шатмын бүгін барыбызна да шундай біздің үшін зор һәм шатлыклы вакыйгага катнашуыбызны. Orijinali Topkapı Sarayı'nda bulunan bu Musabir Müze'nin Tataristan'ın tanıtılmasına katkıda bulunmasını da temenni ediyorum. Bu müzeye takdim etmek. Kadirli dostlar, elbette bizim için bu bakıtlı mizgil, buna kırılan, birinci kırılan kopyası memlekette. Biz şimdi kopyalar müze isminde işliyiz. Allah'a şükür bu müzeyi bayi da bayi. Allah verirse gelecekte de bizge şulay birge işlerge nasip olsun. Kur'an-ı Kerim projesi de devam ediyor inşallah. Kazan Mustafa. İnşallah. Evet. Мен ышанам, бұл Құр'ан өзінің бәрәкәте белән килгәндер. Шуның өчен бүләкләрнең дә азапысы түгелдер. Ә иң мөһиме инде менә барыбер шундый бу бит инде бер уйласаң менә 7нче гасырга карый торган күлъязма. Аның факсимил шулай басмасы да ул бик кыйммәтле музей экспонаты. Шуның өчен без инде белгечләр өчен генә түгел, һәр кеше, һәр менә музей, ислам музейын бик безнең кунакларга бай музей көндә киләләр, Аллага шөкер кеше. Ә инде бу Коръән килү белән тагы да күбрәк кунаклар тупларбыз дип уйлыйм мин. Галимнәр өчен дә эш бар. Иң тагы рәхмәтемне дә әйтергә телим Халид бейгә, чөнки ул үзе менә шәхсән безнең Татарстанның чын дусты, һәр чара белән шулай файдаланып, Татарстанга ниндидер шундый файдалы эшләргә тырыша. Ул инде менә билгеле Казанның 1000 еллыгына да булды. Инде менә хәзер тагы бик зур бүләк безнең уртак эшләребез дәвам итәр дип уйлыйм. Шуның өчен анарга аеруча рәхмәт һәм әйткәнемчә бәрәкәт белән килгән Коръән һичшиксез.